الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Утажиденче зур гынах ул Аллаһы Тәгаләнең безгә биргән инде шушы йөзләребезне, тәннәребезне үзгәртү. Менә бу шулай зур гынахлардан була. Әгәр дә кеше инде, мәсәлән, камил рәвештә матур сурәттә барлыкка китергән кешене инде һәм инде әгәр дә кеше шуны инде риза булмыйча инде үзгәртергә тели икән, мәсәлән, анда пластический операциялар ясап, анда борыннарын анда төрле рәвешкә кертә, яки иреннәрен тагын да кабарта, яки анда чәчләрен ялгатып, тагын чәчләр үстер анда, яки кашларын йолкый, яки анда тәненә төрле рәсемнәр ясый, татуировкалар дип әйтик инде, яки анда тешләрен игәүләп матурайта инде, менә бу бөтенесе дә инде шушы гынахка керә. Әгәр дә Аллаһы Тәгаләнең сиңа биргән шушы тәнне, ул биргән шушы матурлыкны син риза булмыйча үзгәртәсең икән инде, менә бу бөтенесе дә Аллаһка карата риза булмыйча зур гынахлар кылган буласың инде. Һәм Аллаһы Тәгалә дә мондый кешедән риза булмый, һәм Аллаһның ләгънәтенә дә ләгүең бар. Чөнки Пәйгамбәр саллаллаһу әйтте, без ул хадисләрне алып китербез, Аллаһ та ләгънәт кылады, шушы Аллаһ биргән йөзне, Аллаһ биргән инде тәнне үзгәртәсең икән, аңа рәсемнәр ясыйсың икән инде, һәм төрле менә шушындай йолкып манда, яки булса инде операциялар ясап инде тәнеңне үзгәртсәң, бу инде безнең куркыныч гынахлардан була инде. Һәм әмма ләкин галимнәр әйтте, әгәр дә инде кеше Алла сакласын бер авариядан соң, бер авыртудан соң инде шундый, мәсәлән, тәне диек, яки йөзе шундый ямьсезләнде икән, гадәти кеше күренешеннән инде бик теге русча әйтсәк инде бар бит теге, уродство диек инде, шундый ямьсез күренештә булды икән йөзен, бу вакытта галимнәр рөхсәт итә, пластический операциялар язап инде йөзен матурайтырга инде. Әгәр дә бер авырудан соң, яки бер авариядан соң инде, әмма ләкин бу гадәти күренештә икән, бер нәрсә белән дә кешеләрдән аерылып тормый икән, мондый йөзне, мондый тәнне инде үзгәртергә ярамый, моннан риза булырга кирәк. Һәм иң беренче хадис Бухари җыентыгында килә. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям әйтте, кала нәби саллаллаһу алейһи ва саллям, ләгъаналлаһу ал-василата вал-мустawсила вал-вашимата вал-мустawшимата والناصمة والمتنمصة والمتفلجة للحسن مغيرات خلق الله. Бухари һәм Муслим җыентыгында килә торган хадис, Пәйгамбәрбез әйткән, үзенең чәчен кисеп, кеше чәченә ялгаучы ди, һәм кеше чәчен кистереп инде үз чәченә ялгатучы ди, башкаларның йөзләренә һәм тәннәренә энә белән тишеп, мин ясаучы ди, ягъни шушы татуировка инде, энә белән тишеп тәннәренә инде рәсем ясый икән, татуировка инде шушы хадискә эләгән, һәм үзенең йөзенә һәм тәненә мин ясатучы хатыннарны Аллаһ ләгънәт кылсын ди. Һәм менә бу хадистә безнең дәлил булып тора, менә бу тәнгә татуировкалар ясату, чәчләрне ялгату инде бүтән чәчләр белән, бүтән кешенеке белән инде, һәм тәнебезне бозу Аллаһның нәрсәсенә, ләгънәтенә эләгә дип Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям инде. Бу беренче хадис булып торды. Икенче хадис безнең Нәсаи җыентыгында килә. Пәйгамбәрбез әйтте, ләгъаналлаһу ман яшиму фил ваҗди. Йөзенә бер нәрсә белән шушы рәсем, татуировка ясаучыга ди, Аллаһы Тәгаләнең ләгънәте булсын ди. Пәйгамбәрбез әйтте, Пәйгамбәрбез ләгънәт кылды шундый кешегә, Аллаһ Тәгалә ләгънәте белән, кем инде шушы йөзенә бер рәсем ясый, яки инде татуировка ясый. Һәм шулай икенче хадистә Бухари җыентыгында килә, Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям әйтте, ләгъаналлаһу ал-вашимата вал-мустawшимата ван-намисата вал-мутанаммисат вал-мутафаллиджата лил-хусни мугайрати халқиллаһ. Тән тиресенә энә белән тишеп, кара миңнәр ясаучылар һәм шул миңнәрне ясатучылар ди, биттәге төкләрне йолкучылар ди, кашларын нечкәләтүчеләр ди, тешләрен матуррак өчен игәүләп ара калдыручылар ди, Аллаһы Тәгалә биргән әгъзаларны үзгәртүчеләр ди, буларның барысы да ди, Аллаһы Тәгаләнең ләгънәте булсын ди. Менә бу хадис инде тагын да тулырак шушы без әйткән нәрсәләрне ала инде, беренче шул ук тагын кабатланып китә инде.
тәнебезгә рәсем ясау, татуировка ясауды инде, һәм шулай ук кашларны нечкәләтүчеләр инде, хатын-кызлар бар бит, матур булсын өчен кашларын йолкыйлар, һәм инде шундый нечкә генә итеп калдыралар. Менә бу шулай ук Аллаһ Тәгаләнең ләгънәтенә керә. Шуңа күрә хатын-кызларыбызга, кызларыбызга, хатыннарыбызга әйтергә кирәк, менә бу каш йолку ул матур булса да Аллаһның ләгънәтенә керә һәм ул иң зур гөнаһ эшле. Икеләтә гөнаһ ала. Берсе Аллаһның ләгънәте ала, икенчесе инде шушы Аллаһка каршы инде зур гөнаһ кылган була, Аллаһ биргән шушы матурлыктан риза булмаган була. Шуңа күрә хатын-кызларга, кызларыбызга әйтергә кирәк, каш йолку ул зур гөнаһлардан инде. Кашларны нечкәләтүче һәм тешләрен матурлар өчен игәүләп ара калдыручылар да инде. Тешләрне инде матур булсын өчен игәүләп төрле анда нитү, матурайту. Бу шулай ук шушы хәдискә, әмма ләкин бу нителми, әгәр дә теге була бит, тешләр бик туры булмаса, анда коронка киертәләр, бу аңа кагылмый. Әгәр дә кешенең теге кәкрерәк икән теше инде, бу матурак булсын өчен турайту бу рөхсәт ителгән. Чөнки кешенең теше инде гадәттәгечә бүтән кешеләрне аерылып була икән, аны инде тигезләп матур итеп җибәрү рөхсәт ителгән. Әмма ләкин аның тешләре инде матур икән, гадәти бүтән кешенең шикелле, әмма ләкин тагын да аерылып торасы килә икән, һәм шуның белән игәүләп тагын да инде матурайта икән, менә бунысы инде тыелган гамәлләрдән булып тора инде. Һәм нәрсә Аллаһ Тәгалә биргән әгъзаларны үзгәртүчеләр ди, нәрсә ди, буларның барысы да Аллаһ Тәгаләнең ләгънәте булсын ди. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә безгә биргән тәнебезне, әгъзаларыбызны инде үзгәртәбез икән, йолкыпмы, рәсемнәр ясапмы, игәүләпме анда, кисепме, һәм башка төрле инде, шушы пластик операциялар ясап, хәбар бит инде, иреннәрне анда күпертәләр, анда башка җирләребезне күпертәләр, шулаймы? Бигрәктән күбрәк эшли инде моны хатын-кызларыбыз. Пластическая операциялар ясап, менә бу бөтенесе дә тыелган гамәл. Без менә кызларыбызга, аныкларыбызга инде без буны җиткерергә тиешбез, аңлатырга тиешбез. Әгәр дә Аллаһның ләгънәтендә буласылар килми икән, шушы зур гөнаһны кыласылары килми икән, менә шушы хәдисләрне китереп инде без аларга инде матур гына нәсихәт кылырга тиешбез. Аллаһ Тәгалә биргән матурлыктан риза булырга кирәк һәм Аллаһ Тәгалә биргән инде әгъзалардан инде канәгать булырга кирәк. Һәм инде әгәр дә шулай канәгать булмыйча инде тагын да без матурлык истисебез килә икән, Аллаһ сакласын, Аллаһ Тәгалә булган әгъзаларыбызны да, булган сәламәтлекне алуы мөмкин. Чөнки әгәр дә без ризасызлык белдерәбез икән, Аллаһ Тәгалә нәрсә ди, кем инде күфрлек кыла ди, ягъни риза булмый ди, минем ди, аларга ди газабым каты ди. Шуңа күрә безгә Аллаһ Тәгалә биргән сәламәтлек белән, Аллаһ Тәгалә биргән инде шушы матур йөз белән инде канәгать булырга кирәк һәм риза булырга кирәк инде. Һәм Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә тәүфик бирсен безгә, үзебезнең тәннәребезне, әгъзаларыбызны үзгәртмичә, риза булып кына инде Аллаһ Тәгалә риза булган һәм яраткан инде гамәлләр кылып яшәргә. Субханакаллаһу бихамдик ва ашһаду ан ла илаһа илля анта ва астагфирука ва атубу илейк.